Хәерле көн. Без сезне 2020 елның язында Ульян өлкәсенең татар авылларына сәфәребез вакытында җыелган, әмма пандемия сәбәпле эфирга чыкмый калган материал белән таныштыра башлаган идек. Бүген әлеге сәфәрнең йомгаклау өлешен тәкъдим итәбез. Бу вакытта без Ульян өлкәсендә инде 5нче көн, бөтен җирнең карантинга ябыла башлаган чагы, шуңа күрә без ниятләгән бик күп материалны төшерә алмый йөрибез. Ләкин авылларның чын тормышы, кызыклы әңгәмәләр яздырыла, һәм бу материалны читтә калдыру да дөрес булмас иде. Шулай итеп, бүген тапшыруның эксперименталь форматы, һәм ул өлкәнең төрле почмагында, төрле көннәрдә татар авылларында яздырылган әңгәмәләрдән тора. Артык сүзләрсез. Ничек бар шулай? Рәхим итеп карагыз. Тагын бер сорау, менә монда электән шәһәрлек булган. Аның кырыендагы посад булган, бистә булып торган авыл бүгенге көндә татар авылы шунда үз урынында. Шулай. Башка урыннарны карасак, менә сез раскопкаларда булдык дип әйттегез. Башка шушындый гарнизоннарны карыйбыз икән, шушы тирәдә Ульян өлкәсен алабыз икән. Анда утырган авыллар бүгенге көндә татар авылларымы, әллә инде хәзер андый бәйләнеш юкмы? Непосредственно андый бәйләнеш юк, потому что как рять уже вообще эти земли они опустели и после так называемого монгольского нашествия, и они процветали в домонгольский этап, но уже после 12, 13, 14 веков они постепенно приходили к запустению. И центр экономический, финансовый переместился на север, в Казань. И очень много опустело здесь и городищ, и городов, остались очень небольшое количество деревень. Но вот Петен татар ауллары, которые, вот, если вы посмотрите на карту, так или иначе рядом можно посмотреть, что где-то находилась крепость. Потому что просто так на пустом месте никто никогда не основывал ни населенный пункт, ни деревню. Они, как правило, находились в удобных для этого местах и были привязаны. Например, сегодняшний Сингелей буквально в 2-3 километрах от него булгарское городище. Сегодняшний крупнейший поселок Ундеры, 2-3 километров булгарское городище. То есть практически весь левый и правый берег Эделя полностью нашпигованы, если хотите, нашей историей и городищами того периода. К сожалению, об этом, еще раз повторюсь, никто не знает. У любого европейца спросите, он же гордится о том, что да ты что, это же с римских времен. Там, любой город, он был еще с римских времен. Хоть это француз, хоть это англичанин, немец скажет, да? Но у нас почему-то история начинается только с 17-го. Но кто кому поверит, что Сембер, великий Сембер, который встречается даже в литературе уже нового периода, там, Уалярия, но он основан в 1648 году, когда здесь тысячелетние камни есть кругом. Конечно, это не соответствует действительности, или там Астрахани 400 лет. Ну, вот, конечно, это неправда. И еще раз повторюсь, большой исторический материал накопленный как Академией наук СССР, так и российскими учеными. Учеными Татарстана очень много делалось изысканий на эту тему. Конечно, этот материал, наш исторический материал, который говорит о том, что Россия и территория нашей сегодняшней страны, располагающаяся от Тихого океана там, и почти по всей Европе, это богатейшая история, тысячелетняя история, а не так, как нам, может быть, хотят показать. Сөйендік авылы янында сезгә күрсәтәсе килгән шул объект. Без монда инде беренче тапшырудан бирле сезне бераз кутырта башлаган идек. Менә ниһаять ул көн килеп җитте. Сөйендек дип әйтәбез, кызыл сөндек дип гадиләштереп сөйләшенсә дә, авыл халкы үзе шулай дип сөйләгәч, шул вариантны сайлыйбыз. Биредә федераль әһәмияткә ия булган тарихи һәйкәл урнашкан, памятник федерального значения. Бу бик җитди урын. Җәмәгать, аның бөтен мәгълүмат такталары шушында.
федерального значение булгач, федераль әһәмият булгач, бу безнең илдә мөмкин булган һәйкәлләрне саклау статусының иң югарысы дип аңлагыз инде. Болгар чоры мунчасы бу, шундый статус бирмәскә. 10 гасырга караган Болгар мунчасы кызыл кирпичтән төзелгән булган, 6 метр ярымга 5 метр ярым зурлыкта булган ул һәм аның 5 бүлмәсе булган. Яга торган өлеше аерым, шишуну бүлмәсе аерым, юыну бүлмәләре һәм мунча дигән өлеше аерым, шулай ук. Бу гадәти планировка, заманча тел белән әйткәндә, Болгар мунчалары өчен гадәти. Һәм аның җылытылуы да гадәти ысул белән, шушы мунчаның идәне астыннан узган морҗалар төтен юллары аша эшләнә торган булган, төтен җылытып торган аны. Һәм су кертү мәсьәләсенә килсәк, менә монда мунчаның үзеннән, раскоптан дип әйтик инде бу очракта, 10 метр гына ераклыкта шишмә бәреп чыккан, шушында тау битендә, һәм ул шишмә суы табигый юл белән мунча аша агып чыгып китә торган булган. Менә сезгә водопровод Болгар чорының, әйме. Әлеге һәйкәлнең менә кызганычка каршы эшен генә күрсәтә алмыйбыз. Аны галимнәр өйрәнгән, ләкин әлеге эшләрен туктатып торганда да шуңа күрә ул консервациядә. Аның фундаменты да әле җир астына 1 метрга төшкән кирпич фундаменты. Шуңа күрә аны саклап, кар тимәсен, су тимәсен дип менә шулай түбәләр астына тыгып куйганнар. Тарих белән йөрүче кешеләр булгач, біз аеруча җаваплы карыйбыз бу өлкәгә кагылышлы кануннарга. Бу каплап куйган такта белән генә капланса да, аңа без орынмыйбыз, аңа кагылырга ярамый. Бу урында авыл халкына аеруча зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә, чөнки алар гел шушы һәйкәлгә күз колак булып торалар. Бүтән кеше килеп йөрмәсә дә, бирегә менә хәтта безне дә тиз генә килеп әле тикшереп киттеләр. Шулай булгач, әлеге һәйкәл сакланыр, аны җентекләп өйрәнерләр һәм мәгълүматы барыбызга да, барлык тарихчыларга да бик файдалы булыр дигән өметтә калабыз. Менә булай кичерәйеп калуы кайчан булды авылның? Авылның кичерәйеп калды, ана карасам 79-да, 79-80 каршысында как раз. Балалар кайттылар. Менә киттеләр, кайтмадылар, калдылар. Кайсалар инде, кызлар инде укыдылар, бу Инскида укыдылар, татар иде. Аннары неде укыдылар, Ульяндә, аннары Свердловск районында укыдылар. Тегән иде, Ушкузда калдылар, кайсалар кевеш, кайсалар үләнделәр, шулай итеп, монда калып йөриләр менә шулай. Карап торышка бик зур авыл түгел бу. Монда 36-37 җырты монда все менә шулай. 37 җырты. Күптәнге авылмы ул? Менә 95-98 ел булайын күчкәнне. Зур сүнлектә Татарда күчкәнне Ульяновск районга монда. Күченеп утырган. Күченергә. Монда менә шул килгәннәр, менә безнең әтиләр, бабайлар шул елларга килгән. 88 елны булгайдык. 88 елны немецлар килде нидән. Немецлар дип безнең күчкән ниләрен. Нинди немецлар ул? Алар менә аларның ниләре менә тамырлары нидә булган менә. Казакстанда булган, Полтавада булганнар, нидә теге тагын Оренбург якларында булганнар. Аларның балалары килгәннәр монда. Теге әтиләре сугыштан калмаган кайсыларын дип куалганнар. Булар монда килделәр. Монда килеп менә 4 ел тордылар, 5 елларында таптылар. Монда экскаватор китерделәр, зур экскаватор. Нәрсәгә китерделәр? Фундамент избасалырга. Избалар сарыга монда. Двухэтажный избасалма килделәр и мясокомбинат ачмак шулар склад инде ит колбасаларын ясый торган монда фирмалар зурые. И шул әдәмләр сөйләр чыкты да татар иде. Без борындык бер болгерлыклар булганнар ипче. Шуннан күченеп киттеләр. Шуннан киттеләр аларны Свердловск районына киттеләр. Кайсылар каршы Карсунск районына киткәннәр. 7-8 семья киттеләр бусы. Шул сөяк тапкач монда тукталарга уйламадылар инде. Тияләр күп бит анда чыккан. Анда мушалар төпләр татар кыскатындар мушасы булган мушаниләрен таптылар шулай. Әлде казыйлар җылда күп милләр табалар, тәнкә акча. Эзләп йөриләр булар. Кайсы берләр килә инде. Моңа икене таптым, моңа 15-не таптым. Анда күбрәк чыга диләр, кешеләр әйтәләр. Сез менә кичкенә вакыттан хәтерлисезме, шундый урын булган дип сөйләгәннәрен? Белмәдегезме анда каберлек икән? Белмәдек. Безнең әтиләр дә белмәгән, бабайлар да белмәгән. Әйткәннәр теге монда булгырлар сугышкан төшләре дип, сугышкан урыннар дип. Бу җак бит 5 менә
Bunu mavuşuğurga halli. Gitkenler kaşarga tawa, yalxauga tawa gitkenlerin. Beş bunu bunda kanal kazı barganlarında kanal kileytul. Soğuşçılarga tegi atışırlar itegi. Yanda haberler bu bunun araklı ortunda. Kayı yok. Kıyıttaki başta var bit. Ondan cırak bir taşırga. Taşırga cırak. Jerde sisette asap, şapayla jerde. Bu fayda kemede kaçarda, çırpatlarına kaçar. Burada Gaz yok. gaz gider. Balon bilen. Ha, ikay haber. Kış günü inşek şağasız indi mında. Boranlardan soň yolunu startalar mısın? Julaşı da darıcılar. Darojniklar için. Yo bu kısa olmadı. Nuanın bayıl kışı bulmadı indi iyi. Korda yok iyi. Alдағы yıllarını korkup buladır mında. Oy, sıra. Neyi utun yağasız mı indi? Tamam. Da urbanda yok bitti ve ekiplerler direnkler ve satıp. Anersen ne durmamasın da. Direnkler şu başıdan, şımarşıdan da, bu adam da Yıl eğlenesi nişe kişi yaşıyor oldu. ne bunlar bir daşitler gına, daşitler. Kattarsın adamda. O tıkışadır bunda, korklar. Dağın sizin biyografиядан bir kızıklı fakt ne işittik? Siz şuşu rayonunun başlığı bulup durgan kişi zamanında. Да, işlerge туры келди, Глава администрация булып bu rayonda. Нече ел işlediniz? Bir срок işledim indi мен. Bizden глава района как бы sizde, допустим, глава района выше, чем глава администрации. Bizden областта башкарак система еді глава администрации белән эшли губернатор, глава района как бы номинальная должность. И миңа бик повезло димен мишәһәр сөйлеменендә. Эшләдем мен глава районы булып эшләгәндә, Ганиев Эдуард Тәнәрч эшләде безнең районда глава районы булып. Ул безнең районның бик зур меценаты булып эшләде ул. Безнең районга бик күп булышты, бик күп акчасын түкте. Вот шушы мәчетне дә ул с нуля төзетүче. Бу мәчетнең историясы бик зур. Бу мәчет төзелгән була 1160 елны где-то. Ул мәчетне сайтлар чорында инде как склад, зерносклад тоталар. Аннан соң бирәләр инде музыкаль школага. Мин бу музыкаль школада укырга туры килде миңа үз вакытында. 5нче класс укганда монда бүлмәләр иде. И 90-нчы елны инде качан сайтлар союзы тетеләргә тотынды. Бу мәчетне иң беренче булып районда bu музыкаль школаны администрация, райисполком бирә именно бабайларга мәчеткә. И шул көннән бирле бу мәчет эшләп килә. 14-нче елда шул безнең глава района Ганиев иде. Ул бу мәчетне полностью сүтеп, яңадан с нуля, яңадан тургызып, үз акчасына төзетеп шул мәчетне аякка бастыра. И без инде благодарность Эдуард Әнвәричкә, аның әтисе Әнвәр абый була, укытучы булып эшли без районда, бик таныклы укытучы. Директор школ булып эшли, школларда школлар төзетүче була әтисе. Аның әтисенең исемен куштаган. Шуның өчен Әнвәр исеме дип әйтелә бу мәчет безнең. Бу мәчетнең шундый историясы. Ну, әтергә кирәк безнең район руководствода, губернатор да Сергей Иванович Морозов милли вопросларда бик шундый тонкий подходит, то есть осторожно подходит, потому что татарлар как бы бик күп безнең областта яшиләр, бик күп үзегездә күргәнсездер инде. Һәрбер районда бар татар авыллары, шул Павловка районында бар татар авыллары, Николаевкада бар татар авыллары. Һәрбер районда татар авыллары бар, җитәрлек. Но безнең район инде компактный район, полностью татарлар яши. Бүгенге көнгә безнең районда 15 мең татар бар. Кайсылары вакытта мин помню әлдә 70нче елларда 30 меңгә якын иде татарлар. То есть яшьләр китә бар район шәһәрләргә, татар халык кими бара. Но бүгенге көнгә дә безнең районда 15 мең татар халкы яшәп тора, эшләп тора без. Яхшы фермерларыбыз бар, эшләп торучылар, сильный фермерларыбыз бар, эшләп торучылар. Даже ике хозяйство бар әлдә СПК. Шул ук Бахтиевкада СПК тора. Кстати, аның руководителе батюшка Илья, СПКның руководителе. Үзе батюшка, үзе руководитель СПК. Ну, вообще безнең район где-то существует 350, 360, 370 лет. Татарларның монда күчеп утыруына. Күчеп утыруына да. Күчеп утыруына именно күчеп. Опять-таки шул Эдуард Әнвәрич китергән иде бөтен указларны табып архивлардан, кемнәрне күчеп килгән. Әтәм безнең Атлаш авылында бүгенге көнгә фамилиялар, исемнәр дигәннән Давыдовлар бар, Кутузовлар бар. Алар бит татарлар.
Служилыйлар булган бала. Служивыйлар булганнар. Бик күп бүгенде алар Давыдовлар, Кутузовлар, Богдановлар, күп алар безнең районда. Рафаэль абый, Ульян өлкәсе буенча гомумән әйтәбез икән, татар халкы күпме яши өлкәдә? Менә безнең шәһәрнең үзендә 160 160 мең. мең татар. Ул вакытта ул бездә күбрәктер ул. Чөнки менә минем үзебезнең Заволга районында гына, Идлария районында татарчасын әйткән вакытта мин депутат булган вакытларда 25-26 мең дип әйтелә иде инде. Вот, мин анда уже теге документларга керергә возможностьлар бар иде карарга. Монда хәзер инде безнең даже 20-гә дә тирәсенә дип әйтәләр инде. Ну анда инде тормыш үзе, Казан үзе тарта инде ул теге барыбыз да бит самолет төзегән вакытта безгә килделәр инженерларыбыз, тегесе монысы барса да особенно менә бу Доржанов, Тәтеш, Буа якларыннан бөтен кеше килеп, квартиралар алып, анда семьялар корып торучы кешеләр инде. Алар картайгач инде үзең туган якларына китүчеләр дә бар, анда мин хәтеремдә менә безнең үземнең өйдә Буа малае Буа кайтып, йортны сатып алып, шул квартирадан соң әле машина алдым дип мактанып шулай ул вакытлар бар иде. Шулай. Шуңа күрә тормыш үзенекен ала. Кешеләр әзия торгандыр инде бар сәяхәтләр. Казан бик матур айда бит инде хәзер без укыйбыздан да барып ерак дип тормыйбыз, белем алабыз анда. Аллага шөкер, мин горурланам аның белән. Ана без инде президент Татарстанда ул үзебезне киеп күрәбез. Һәм мөфтине дә шулай ук. Чөнки ул безнең татарларныкы ул. Татар авыллары бездә күп. Инде килгән вакытта ул бик Болгырдан да олы авыллар бар. Болгыр шәһәреннән имею. Вот менә сез булган Поповка, Кылмайор, аларның янындагы менә шушы авылның исемен хәзер хәтеремдә юк. Аларның фундаментлары да юк инде аларның каберләр кылган менә. Алар бик мин әле хәтеремдә 25 ел тому назад бик зур бәйрәм ясады иде Занда барып, тирә-яндагы бөтен картларны җыеп алып, корбаннар чалып, намазлар укып, дугалар кылып, менә шундый бик зур мәҗлес иде. Менә шундый мин хәзер вакытта мин аны җыярмын дип, яшьлек җылган инде менә шулай шәнелгән яшьлектә инде. Татар җитәкчеләре, татар эшмәкәрләре күпме алар? Төбәк буенча да шәһәр буенча. Алар күп. Алар кайбысы мин әйтәсе килә шулай бер 50% күренәсе килми. Алар аңламыйлар. Алар уйлыйлар үзләренә акча җыйдык та, алар торабыз дигәләр дә булай. Ул булай булмый. Менә күптән тегелгән мин әйтәсем килми фамилиясе инде. Бер авый белән күрешергә туры килде. Ну, бик каты булышкан инде. Ул да булышып тора, мәчеткә дә, чиркәүгә дә, тегесенә дә, масына да. Беренче мине сүздән башлады, мин исемдә китте даже мәтәм. Кирәк миндә нәрсәләр иде. Гафу сорый. Миннән Рафаэль әмәҗле син киләсең дип, без сиңа дир, миңа бит күп кирәк миндә 5000, 10000 там какой-то мероприятие, например. Без бирмәгәч бит син елап китә идең. Да, елыйсың. Күңелең, потому что сен үзең өчен түгел. Мин үземә әйбер сораганым юк, Аллага шөкер. Мин булай да менә Аллага шөкер, яшәбез, Аллага шөкер, күрәсеп торасыз. Мәҗлесләр җыеп, халыкны бөтен әби, апа, бабайлар бит барсы да әйтәләр. Үдә бер квартирада елап ятабыз бит диләр. Алар 1-2 көн без сиңа килергә уже киенәбез, ясанабыз диләр. Күңел күтәрәбез, берәр генә яшәбез, икәү бар игәле, чәү бар игәле дип әйтәбез дип. Шатлык бит ул. Менә минем өчен ул шатлык гөрләттереп, менә безнең мәчетебездә, кичкенә генә мәчеттә 160 лаган кеше җыела иде. Иде, я хәзер дә бар, Аллага шөкер. Бу сезонны башлаган вакытта ук без чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезнең хәл-әхвәлләрен белешкән вакытта халык санын алу мәсьәләләрен, сорауларын да читтә калдырмабыз дип әйткән идек сезгә, һәм бүген менә шундый мизгелләрнең берсе килеп җитте. Хикмәт шунда, без Калмайор мәктәбендәге музейда Аюханов Закир исемле бик кызыклы шәхескә юлыктык. Аның биографиясенә дөресрәге, ул галим, филолог, педагог.
Оренбургта Хөсәйния мәдрәсәсендә укыган, Мисыр университетында Каһирә шәһәрендә укыган һәм аннан фарсы теле, гарәп теле белгече булып чыккан, төрки телләр белгече, шул мәгънәсендә филолог булып чыккан, Хөсәйния мәдрәсәсендә укыткан, аннан соң Уфага килеп Галия мәдрәсәсендә укыткан һәм 1926 елда ул укытучы буларак Уфада мәктәптә завуч булып эшли һәм балаларга башкорт телен укыту дәреслекләрен әзерләү комиссиясенә кертелә. Һәм анда башкорт теле әлифбалары чыгара башлый. Төрле яшьтәге мәктәп балалары өчен кайберәүләр акыллы башлар күп бит хәзер әйтергә мөмкин. Исегез киткән икән, бер татар 80 кешелек комиссияга кергәндә әллә нәрсә кылмагандыр әле дип. Менә бу китапларга Закир Аюханның исемен язып бастырып чыгару өчен берәүнең дә кулына сугып тормаганнар. Бу бар, бу тарихи факт. Кызганычка каршы бүгенге көндә халык санын алу вакыйгалары якынлашкан сайын шул ук акыллы башларның татарны башкортның арасын бозып, бутап, тарихны яңадан язырга тырышучылары да байтак күренә. Ләкин җәмәгать 1926 елда башланган эшләр менә бу. Аларга әле 100 елда тулмаган. Заманында бер-берсенең телен, мәдәниятен яклап килгән татар белән башкорт халкы арасына бүгенге көндә дә ниндидер 10 елга бер була торган җанисәп аркасында балта чабырга кирәкми. Фактларга, тарихи фактларга һәм позитив фактларга да таянып эш итәргә вакыттыр. Әлбәттә, без Башкортстанда булганда бу темаларга әйләнеп кайтачакбыз, ләкин кычкырышу, нәрсәдә булса исбатлау, тарихны яңадан күчереп язу максаты белән түгел. Рөстәм Миңнеханов әйтмешли, бу җанисәп вакытында безгә кешенеке кирәкми, ләкин үзебезнекеләр исәпләнгән булырга тиеш. Тел белән ничегрәк? Авылда дип әйтим. Сез үзегез бу авылны һәм шәхсегез белән. Мин күрше авылдан килеп эшлимен. Үзем минем мәсҗидән сез узгансыздыр, ул чын татар авылы дип атыйбыз инде, татарчадан да руслар, чуашлар юк, татарлар гына. Ә монда балалар күпчелеге, конечно, рус телендә дә сөйлиләр, чөнки катыш тел булгач, чуаш теле дә татар теле булгач, шуның өчен чын татар телендә балалар сөйләшми. Үзара аралашырга да кирәк. Үзара аралашырга кирәк да, шулай. Авыллар буенча бүленешне шамалап карасак, сөйләмнәрен дип әйтим инде. Менә сезнең авылда да шушы Филипптагы шикелле сөйләшү мәле, сездә бүтәнчәрәк сөйләшәләрме? Безнең авылда хәзер балалар монда килеп йөриләр, шуның өчен балалар килеп монда йөригәч, ике телдә дә, татар телендә дә, рус телендә дә сөйләшергә туры килә. Но авылга кайткач билгеле безнең татарча гына сөйләшәләр балалар. Сөйләмгә килсәк, менә сездә чы дип сөйләшәсезме, әллә цы дип сөйләшәсезме? Чыгып күчтем. Үзегезнең авылда цы? Атнагыл авылында каян мин тудым, үстем, анда цы белән сөйләшәләр. Ә монда килгәч тормышка чыккач харф белән сөйләшергә туры килде инде. И буталып та китеп булмый хәзер. Шулай тормыш иткәч, юк булмый. Гаип итәләр име, менә сез килеп кенә төшкән вакытта, цы белән сөйләшкән вакытта сәерсенеп карыйлар име? Юк, әйтәлмим алай. Юк. Район буенча карасак, цы белән сөйләшүчеләр күбрәкме районда, авыллар, чылар күбрәкме? Юк, мин күпчелеге мин кем беләм, только Атнавылда гына цы белән сөйләшәләр безнең. Тирәк күршеләрдә бар, мин Паравал авылы дибез, Боровка, Исән Тимерләр, алар барсачы, аларның чиктер йомшаврак телләре. Вана дигән сүз сездә бармы? Вана бак дип әйтеп буламы? Юк. Вана бак безнең Кулатка районында ул. Ә безнең юк. Менә Кара дип әйтәсезме сездә? Да, инде шулай әйтәбез. Белмибез без әле, пока үзебезнең дөрес кенә тамырларыбызны белеп бетерә алмыйбыз әле. Аның өчен бик күп кешеләргә кирәк, бик күп эзләнүләр кирәк аның өчен. Фаразлары күп инде. Фаразлары күп аның. Ул бик авыр нәрсә ул. Аны төрле кеше төрлечә аңларга мөмкин. Менә мәсәлән, безнең авылны шулай диләр. Мәсәлән, менә 1741 елны булган диләр. Каберлекләр бар бит. Ә бит менә мукшыларның кабере кая хәзер? Юк. Ул бит булган. Алар бит кая булса итеп күммәгәннәр аны. Менә газ үткәрдек. Газ үткәргәнгә инде 30 еллар инде. Газ үткәргәндә провод үткәрер өчен елга аша казып үттеләр. Анда салып калдырырга. Кеше ниләре килеп чыкты. Скелеты.
значит, анда күмелгән булган кешеләр. Елга буена күмелгән. Да, елга буена, күрәсезме? Ул каберлек саналмый, өстеннән без йөрибез. Менә шуның өчен пока әле без әйтәм бит, авылларыбызның да тарихын әле бөтенләй тулысынча белеп бетерә алмыйбыз. Менә шул гына да доказывает, что кемнәр булганнар алар? Әллә мукшылар булган, әллә татарлар булган, кемнәр алар булган? Әле качан булган ул? Чырын белергә кирәк. Әгәр без менә шушы акыргы мәгълүмат белән алсак, 1741 елны, ул бит инде менә шушы кабер, акыргы кабер ул. Алар кая качанкы вакытта булганнар? Менә нәрсәләр бар бит аның. Шуның өчен казынулар алар бик күп кирәк безгә эзләнүләр. Ну, мин үземне татар дип саныйм.